Аның белән инде без бергә эшләргә туры килде. Ну, күбрәк Ранис белән эшләдек инде без соңгы елларда. Ну, әйбәт кенә эшләгән җирдән чего-то эштән китеп бардык, үзе китте. Менә туганнарыгыз, балаларыгыз янында матур итеп яшәвегез тора. Инде үзегезнең озак еллар бергә торуыгызны раслап, районыбызның Дан китабына кулларыгызны куюыгызны сорыйм истәлеккә. Үзеңә үзең куясың инде. Давайте кутлыйбыз. Апайга яулыгы матур булсын, тагы да матур булып китсен әле. Апай бәйләрсең. Кечкенә булса инде. Балага бүләк бирсен. Аллаһ рәхмәт olsun барына. Аллаһ рәхмәт olsun. Күчтәнәчен сезгә. Тагы бер мәртәбә котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек сезгә. Бар инде алар, шушы урында торам. Шушы безнең авыл җирлегенең иң озак бергә гомер сөреп һәм шушының кадәр күп итеп балалар үстергәнсез. Шушы хөрмәттән сезгә менә бүген медаль тапшырдылар. Безнең дә авыл советы исеменнән сезгә кечкенә генә үзебезнең рәхмәт хаты һәм кечкенә генә күчтәнәчебез.